اقرأ باسم ربك الذي خلق. Әле иң кызыгы икенче мәсьәлә бар. Ул үлгәннән соң да әниячене хөрмәтләү. Карагыз, мин сезгә бер мисал китерәм. Бер вакытны, сез аны искә беләсез, бер вакытны Мәккәдә бер абзый үлә. Мәккәдә үлү, анда аның артына җеназа укыйлар, анда күмү, ул бит инде Аллага шөкер дип яшәргә кирәк, шатланырга кирәк. Балалары моны хөрмәтләмәкче булалар. Нишләтәләр? Министрлар аркылы әле ничек төрле юллар белән Мәккәдән Татарстанга алып кайталар. Башка җегет, башка абзый үз хөрмәтләүне белә ничек? Нинди әтиемнең акчасын тотам ди, бер кая масраф итмим ди. Менә бу ул үзенчә мин әтиемне хөрмәт итәм дигән дип уйлый ул. Монда да кардәшем аңлатырга кирәк. Бу белем белән эшләү түгел. Беренчеләре Мәккәдән алып кайтып кардәшләр монарга зыян китерделәр. Анарга да үзләренә дә. Беренчедән. Икенчедән, бу җегет әгәр дә акчасын саклыйм дисә, ул бит әтисе, әле пока исән, киләчәктә вафат булгач, ул тотудан ни файда әтисенә булыр? Бит монда бит әти исеменнән кою казырга була. Әти исеменнән мәчет төзергә була. Әти исеменнән изгелек кылып була. Кыямәт көнне әтисе кубарылып чыкканнан соң, менә минем изгелем дип күрсен өчен. Ә бу киресенчә, изгелекне малны тотуда күрә. Омар ибн Абдул-Азиз, әгәр дә кеше белмичә берәр гамәл кыла икән, күбрәк файдага караганда зыян китерә. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям янына бер кеше килә әйтә, минем әниятим вафат инде, берәр ничек хөрмәтли аламмы дигәч, Пәйгамбәребез әйтә, әйе. Аларның хакларын үтә аламмы дигәч, әйе диде. Беренчесе нинди? Алар өчен гафу сорау Аллаһыдан бер. Һәрбер намаз саен бер тапкыр бер җөмлә генә сора. Я Раббым, әниятимне гафу ит. Икенче, аларга биргән вәгъдәне үтәү. Яисә алар берәр сүз әйтеп калдырган булсалар, ул гамәлдә гөнаһ, туганлыкны өзү булмаса, аны үтәү. Өченче, кардәшләрем, туганлыкны өзмәү, аларның туганнары белән муамәләдә булу һәм иптәшләре белән, дүртенчесе, шулай ук муамәләне өзмәү, аларның араларын тоту. Ләкин хәләл юл белән, харам юл белән түгел. Һәм бишенчесе, кардәшләр, бу хәдистә түгел, бу тыш хәдистән, бу хәдистән тыш. Әгәр дә әниячеләр безгә изгелек кылыбыз, кылабыз, телибез икән, алар исеменнән матди изгелек кылып була. Корбан чалырга. Әгәр дә үзенең хаҗың булса, алар исеменнән хаҗ кылырга була. Һәм дәвамны дәвам итәргә, мәчет төзергә, кою төзергә, ягъни үлгән кеше исеменнән шулай ук була. Һәм кыямәт көнне Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең әниячеләребезгә, әлбәттә, киләчәктә безгә дә насыйп әйләсә иде шатланырга. Кыямәт көнне кеше кубарылыр да, күргәч, бу әҗер савап каян килгән дигәч, анарга әйтерләр, бу синең балаларның догалары. Субханaka Аллаһу бихамдик. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.